Хәерле көн, Татарстан. Хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген дүшәмбе 18 гыйнвар. Мин Эльза Әхмәтҗанова һәм тапшырубызның иҗат төркеме матур көн, күтәренке кәеф, файдалы атна башы теләп калабыз. Тарихка бүгенге көн нинди вакыйгалар белән кирип калган? Шул турыда кыскача булыр. 196 ел элек 18 гыйнварда Мәскәүдә зур театр ачыла. Театрны булдыру турында патшабикә Екатерина II кайгырта. Яңа 1000 еллыкта театр зур реконструкция кичерә. Россиянең зур театры дөньяның иң дәрәҗәле сәхнәләреннән санала. 78 ел элек 1943 елда Ленинград шылганышына өзеклек ясала. Шәһәрдә ул вакытта 800 мең кеше калган була. Ленинград тулысынча блокададан 44 елның гыйнварында азат ителә. 95 ел элек «Броненосец Потемкин» нәфис фильмның премьерасы була. Аклы-каралы картинаны режиссер Сергей Эйзенштейн Мосфильм киностудиясында төшерә. 3 атна эчендә генә дә «Броненосец Потемкинны» 300 меңнән артык тамашачы карый. Халык сынамышларына килгәндә, бүгенге көнгә карап алдагы уңыш турында фаразлаганнар. Агачларда бәс күп булса, уңыш та мулдан булыр ди. Һава торышы турында мәгълүмат ишетергә вакыт җитте. Ә бик тиздән студиябызның кунагы, танылган, яраткан артистыбыз Илдус Әхмәтҗанов белән очрашу көтә. Безнең белән калыгыз. Туры эфирда хәерле көн, Татарстан тапшыру, матур көн, күтәренке кәеф дип тапшыруыбызны дәвам итәбез. Артист, тәрҗемәче, беренчеләрдән булып республикабызның мәртәбәле Муса Җәлил премиясын алучы, нәфис сүзне, татар телен яңа биеклекләргә күтәрүче Илдус Әхмәтҗановка узган ел 70 яшь тулды. Төрле артистлар була. Кайберәүләр тормышта да үзләренең сәхнә кешесе икәнлекләренә басым ясап, игътибарны җәлеп итәргә тырышалар. Әлбәттә, моның өчен алар төрле чаралар кулланалар. Ә икенчеләре исә шул кадәр тыйнак, ялчан, аз сүзле булып тоелалар, аларның тамашачыны үзенә карата алучы иҗат кешесе икәнлегенә ышанмыйча торасың. Илдус Әхмәтҗанов беренче карашка әле генә искә алган икенче төркемгә керә. Әмма тышкы яктан күзгә чалынып тормаган бу иҗатчының гаҗәеп үзенчәлекле, тирән фикерле, бай хисле эчке дөньясы тамашачыны сихерләп үзенә җәлеп итә. Образларының тормышчан, ихлас булулары хәтергә уелып кала. Илдус ага Әхмәтҗанов бүген студиябызның кунагы. Хәерле көн, исәнмесез, Илдус әфәнде? Хәерле көн, Эльза. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Хәйре белән дәвам итсен бүгенге көн. Шулай булсын. Менә әле генә өзек карап киттек. Бу өзек сезнең 50 еллык юбилеегызга багышлап әзерләнгән тапшырудан алынган. Һәм монда әйтәләр сезне тыйнак, аз сүзле дип шулай. Һәм 20 ел узса да сез барыбер дә шундый булып калгансыз, Илдус әфәнде. Бер дә үзгәрмәгәнсез. Һаман шул ук тыйнак Илдус Әхмәтҗанов. Ә ничек менә авыл баласы артист булырга хыялланган? Тыйнак дигән сүз әлбәттә минем күңелгә хуш килә. Чөнки бу кеше халкының бер уңай сыйфаты дип уйлыйм мин. Ул инде бер өлеш аның тумыштан килсә, икенче өлеш әлбәттә тәрбия белән килә. Ата-ана тәрбиясе, мәктәп тәрбиясе, дини тәрбиядә һәм менә шушы тәрбия чаралары миңа ниндидер тәэсир иткән икән. Мине тыйнак дип әйтерлек кеше булганмын икән, мин моңа әлбәттә бик куанам. Мине шулай санаучыларга рәхмәтем зур. Сез Ленинградта белем алгансыз. Сабакташларыгыз да танылган шәхесләр булганнар. Шулай бит, менә ул елларны ничек искә аласыз? Бу 68 елны без 17 кеше, егетләр, кызлар Ленинград театр, музыка һәм кино институтына укырга җибәрелдек Казаннан, татар студиясе. Әлбәттә, бу Ленинградта уку безнең өчен шаккаткыч бер вакыйга булды. Безнең өчен зур бәхет булды. Чөнки зур галимнәрдән, зур остазлардан белем алдык. Һәм менә шушы 17 җегет һәм кыз бер гаилә булып, шит җирдә бит ул әле менә Казанда укучылар бер гаилә булып яши алмаска мөмкин, бер курс. Без анда шит җирдә
бер гаилә булып яшәмәсәк, безнең яшәү рәвешебез ничектер тулы булмас иде кебек. Бер гаилә булып яшәгәндә генә без нәтиҗәле белем алдык һәм ниндидер уңышларга ирешә алдык. Сабакташларыбыз, әлбәттә, без укуны тәмамлап кайткач, кайсыбыз кайсы якка таралыштык, төрле театрларга таралыштык. Инде шактый гына сабакташларыбыз мәрхүмнәр, аларны мин һәр вакыт сагынып искә алам, чөнки әйтәм, бер гаилә булып, бер туганнар кебек яшәдек. Хәтта җегетләр белән кызлар үзара ниндидер мәхәббәт вакыйгалары да булмады үзара, чөнки без бер-беребезне бер туганнар итеп хис итә идек. Андый эшләр ничектер безгә ят тоела иде. Инде бүгенге көндә шул бергә укыган сабакташларыбыз белән әлбәттә исән саулары белән хәбәрләшеп торабыз, аралашып торабыз. Безнең дә инде менә хәзер Академия театрында 4 кеше кайткан идек, без алганнар иде 4 кешене. Инде бер үзем калдым. Бер үзем түгел, Луара Шакирҗанова. Бер театрда хәтта эшлибез. Без шул кадәр якын итешәбез бер-беребезне. Һаман да шул илкеге туганлык, дуслык дәвам итә. Дәвам итә, әйе. Сезнең шәхесегез Тукай образы белән тыгыз бәйле. Менә бүгенге көндә Тукай шигырьләрен иң оста башкаручы кем ул дип сорау туса, нәкъ менә сез күз алдына килеп басасыз. Безнең телевидениедә шулай ук сезнең язмагыз саклана. Әйдәгез, шуны карап китик әле бергәләп. Алдымызда ат кәмитен күрәлем һәм Никитин җәмгатенә йөрәлем. Бу Казанда хуп эшләр күп торыр. Һич моның тик бер тәкый юктыр. Хак Тәгалә нәрсә кылса ирке бар. Рус Никитинның Казанда циркы бар. Шунда бардыр бер мөселман пәһлеван. Бик озын, бик көчле, гайрәтле җиван. Шәп батыр Зәркум кеби, Салсал кеби, хәйләгә оста Сәйет Маттал кеби. Бер хикәят килде телемгә арый. Яхшылап сөйләп биреп булса ярый. Таңга калсын тирешеләр, итчеләр, шәмчеләр дә, майчылар, кибетчеләр. Бер заман бардым пишән базарына. Шунда мин таптым азык язарыма. Иртә берлән кайнамакта бу базар. Кайда баксаң анда тулган сәүдәгәр. Кайсы сатмактадыр, кайсы ала. Берсе алды, шунда берсе алдана. Һәр заманны монда хәлләр шул икән. Һәр кем үз хәле белән мәшгуль икән. Йөгерешәләр сөртенә дабына. Барча мөэминнәр күфер пичмагына. Нинди иш булган соң анда? Нәрсә бар? Бер сугыш чыккан мәлләя пожар. Мин дә чаптым шунда мөэминнәр белән. Мәскәүский якка күз салсам күрәм. Тәгәрәп юл уртасыннан таш килә. Таш түгел, бер киселгән баш килә. Баш килә шундый каты, шундый кызып, полный ход килгән трамвайдан узып. Һәр тараф булган караучы юк саны. Баш күпер чатыра җиткәч туктады. Илдус әфәнде, менә сез әңгәмәләр биргә, интервьюлар биргә яратмый дип әйтәсез, чыгышлар ясарга телевидение, радиолардан. Ә менә үзегезне язмада күргә ничек? Җитешсезлекләр күренәме, әллә бу шәп язылган, шәп укылган дип әйтәсезме ничек? Бу язмалар әлбәттә бу минем үз профессиям, үз һөнәрем. Мин анда Суда йөзгән балык кебек хис итәм үземне. Әмма интервьюлар биргә беркайчан да яратмадым һәм мин качарга тырышам ул нәрсәләрдән. Бүген качып булмады инде, менә шундый бүген шундый көн. Репертуарыгызга килгәндә, әлбәттә инде Тукай иҗаты төп урын алып тора торгандыр. Шулай ук абыйгызның шигырьләре, шулай ук кемнәр белән ничек тулыландырасыз? Бүгенге көндә шигырьләр табу авырмы, матур шигырьләр уку?
матур шигырьләр табу, уку. Бүгенге көндә әлбәттә мин яшь чакта шагыйрьләр башкачарак иде. Бәлки мин үзем картаю сәбәпле шулай тоеладыр, әмма дә ләкин мин бөек шагыйрьләр заманына безнең иҗат сыры яшь вакыт туры килде. Бу Зөлфәт, Мөдәррис Әгъләмов, Кадир Сибагатуллин, Равил Фәйзуллин, Ринат Харислар һәм башкалар. Бүгенге көндә бәлки мин үзем картайыбрак киткәнмендер, ничектер дилбегә кулданыш кылынды кебек, бөтен шигъриятны күзәтеп бара алмыйм. Элек бит мин һәр шагыйрьне, хәтта анда шигырь астына кем шигырь икәнлеге язылмаса да, шигырьне укуга кем шигырь икән әйтер дәрәҗәдә шигърият белән таныш идем. Хәзер алай түгел. Сез менә ничек уйлыйсыз? Бүгенге көндә без бик күп сөйләшәбез татар телен, туган телен саклап калу, үстерү турында. Нәфис сүз, менә бу телебезне саклауда һәм үстерүдә ярдәм итәдер бит. Нәфис сүз. Әлбәттә, бу өлкәдә ярдәм итә. Ләкин миңа калса иң төп шарт ул мәктәпләрдә татар телен укыту, татарча белем бирү. Инде менә күрәбез бит инде бу әйбер бераз Игътибарсыз күпмедер дәрәҗәдә калып бар димме соңгы елларда? Менә безнең заманда ничектер мәктәптән чыга идек татар телендә дөрес сөйләшеп, бай китаплар күп укый идек. Ә менә хәзер мин әлбәттә бөтен өлкәдә дә күзәтә алмыйм, ләкин менә театр училищеларына киләләр авыллардан балалар. Безнең чор белән, безнең яшь вакыт белән чагыштырганда шактый Аерма бар. Аерма бар. Һәм ул уңай якка түгел. Менә шуны ничектер битерәсе иде. Миңа калса бу Сәясәт үзгәрә менә соңгы елларда, шулай әлегә баягы менә телгә игътибар күбрәк дип әйтмәкче булам. Әлбәттә, телгә игътибар күбрәк кирәк. Тел бетсә, безнең театрыбызда бетә, милләтебездә бетә. Шулай булгач, дин әлбәттә бетми ул. Тел беткәндә дә дин бетмәс. Ләкин тел бетсә, милләт бетә. Без менә туган тел җырын күп очракта җырлыйбыз. Кичәләрдә дә, ниндидер тантаналы җыелышларда да. Ләкин әллә без бу җырның көенә бирелеп китеп, сүзләренә игътибар итмибезме? Миңа калса хәзер җырламаска кирәктер бәлки дигән уй килә минем башка. Бәлки сөйләргә кирәктер бу шигырьне. Күбрәк. Мәгънәсе бит аның көйдә түгел, сүзләрдә. Дәвам итик. Һәм менә Туфан ага Миндуллин сезнең турында да шулай югары фикердә булган. Хәзер әйдәгез, шуны карап китик әле. Мин Илдусты шуның өчен хөрмәт итәм. Ул нәрсә уйнаганын белеп уйный һәр вакыт. Ул артистлык осталыгы белән бергә ул образның акылын күрсәтә. Ул образга акыл бирә. Үзенең интеллектуаль сәләтен куллана шушы чиракта. Шуңа күрә гап-гади комик рольләрдә дә аның рольләрдә аның мәгънәле. Менә шуңа күрә мин Илдустыга бик зур бәям. Ул киләчәктә безнең татар театрының үсеш юлында менә интеллектуаль рольләрне, интеллектуаль артистларның берсе булып кирип калар дип уйлыйм. Интеллектуаль артист, күрәсез, нинди югары сезне бәяли. Рольләрегезгә килгәндә, сәхнәдә интеллектуаль образлар гына түгел бит, юмористик образлар, төрле образлар тудырдыгыз. Шулай бит Яраткан Галиәскәр Камал театр сәхнәсендә 7 февральдә Яраткан театры сәхнәсендә әйтеп киткәнемчә, сезнең иҗат кичәгез булып узачак һәм анда сез Иләнәм .тат спектакльдә уйнаячаксыз. Бу ролегезне ничек бәялисез? Бу ролем әлбәттә интеллектуаль роль дип әйтә алмыйм, чөнки гап-гади бер карт ролендә юмористик планда шишелгән роль.
Интеллектуаль артист турында сүз шыққанда, мен әлбәттә бұл сыйфатның ең жоғары нұқтасын мен өлкәк артистлардан Ғабдулла абай Шамыков деп айтар едім. Чөнки ул үзе дә тормышта галим кеше иде һәм әлбәттә уйнаган рольләре дә ышандыра иде. Менә интеллектуаль рольдә ул иң ышандыручы, иң камил уйнаучы артист ул иде. Инде тапшыруыбыз сезнең белән әңгәмәбез ахырына якынлашып килә. Сездән менә бүгенге көндә, бүгенге иртәдә дип әйтик инде, бик матур бер шигырь ишетсәк тә, бик канәгать булыр идек. Тамашачыларыбызга да шулай ук бүләк булыр иде. Шигырьләр әлбәттә укырга була, күп итеп тә. Ләкин менә хәзер бу минем юбилеем турында булган тапшыру булгач, туган көнемдә дигән фронтовик шагыйрыбыз Нәби ага Дәвлинең туган көнемдә дигән шигырен сөйлисем килә. Бер вакытны миңа 50 тулды. Дус-ишләрем катлап килделәр. Кеше гомере хәзер 50 түгел, 60-тан да арта диделәр. Күтәрдек без тулы бокалларны, әйтә-әйтә шатлык тостларын. Озын гомер миңа теләделәр. Рәхмәт сезгә, якын дусларым. Бер көнне миңа 60 тулды. Дус-ишләрем тагын килделәр. Кеше гомере хәзер 60 түгел, 70-тән да арта диделәр. Күтәрдек без тулы бокалларны, әйтә-әйтә шатлык тостларын. Озын гомер миңа кирәк түгел, булмаганда якын дусларым. Инде миңа менә 70 тулды. Дус-ишләрем тагын килделәр. Кеше гомере хәзер 70 түгел, 80-нән дә, 90-нан да арта диделәр. Дигез. Күтәрербез тулы бокалларны, әйтә-әйтә шатлык тостларын. Язмыш миңа озын гомер бирсә, бергә яшик, якын дусларым. Рәхмәт сезгә бик зур. Бүгенге көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен бик зур рәхмәт. Инде тамашачыларыбызга тагын бер кат әйтеп китик. 7 февраль көнне Галиәскәр Камал театр сәхнәсендә Илдус Әхмәтҗановның яраткан артистыбызның иҗат кичәсе узачак. Рәхим итегез. Рәхим итегез, кадерле тамашачылар. Бүгенгә менә шулар. Мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән саубуллашам. Исән, имин булыгыз.